Исәнмесез, эфирдә яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Аяк киемен тимер аякка алыштырасы гына калды. Җәяүлеләр юлларда бозлавы аркасында йөреп булмый дип зарлана. Алар өчен эштә иң мөһиме оперативлык һәм мәгълүматлылык. Яршалыда Россия матбугаты көнен билгеләп үттеләр. Аяк киемен тимер аякка алыштырасы гына калды. Шундый шикаят белән безгә Яңа шәһәрнең 27-нче комплексында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар әйтүенчә, җәяүлеләр юлларында бозлавык аркасында йөреп булмый. Ишегалды шугалагына бик саклык белән генә чыгарга туры килә. Чаллы халкының шикаятләрен хезмәттәшем тыңлады. Һава торышы тирбәлеше җәяүлеләр юлларының бозлануына китерде. Өйдән чыгу куркыныч ди 27-нче бистәдә яшәүчеләр. Аларның сүзләренә караганда, егылмас өчен кул астындагы чараларны кулланырга туры килә. Ләкин тайгак сукмаклардан бу да һәр вакытта ярдәм итми дип зарлана чаллылар. Около дома хорошо почистили, дворники хорошо чистят. А здесь каток, коньки надо. Очень скользко. Еле передвигаемся. Ну, правда, там вот посыпали большой дороги. Ну, скользко. Сапоги не скользят, так нормально. Кайбер урыннарда идарәче компания хезмәткәрләре сукмакларны асфальтка кадәр чистартырга өлгергән, ә кайдадыр кышкы ботинкаларны тимер аякка алыштырырга кирәк. Чөнки җәяүлеләр сукмакларын өчен шугалакка әйләндергәннәр. Халык сорауларына җавап алу өчен без хезмәт күрсәтүче оешмага мөрәҗәгать иттек. Пешеходки у нас посыпаются регулярно, по мере необходимости, реагентами. Последний раз посыпали вчера. Сегодня, так как все запорошило, мы убрали весь снег и все нормально. Синоптиклар фаразлавынча, кар яву атна ахырына кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Күбалалы әти булды. Яршалыда хәрби хезмәткәрнең хатынын һәм аларның сабыйын бала тудыру йортыннан чыгару тантанасы булды. Малай яшь әти-әнинең 3нче баласы, гаилә бәйрәмендә әтиләре дә булды. Бәхетле вакыйга турында киләсе минутларда сөйләрбез. Аларның чыгуын туганнары зур түземсезлек белән көтте. Әти кеше беренче тапкыр баланы кулына алды. Малайга Аяз дип исем кушканнар. Аның абыйсы һәм апасы Артур һәм Афина. Профессор кушаматлы хәрби хезмәткәр әйтүенчә, ул зур һәм тату гаилә турында хыялланган һәм аның хыялы тормышка аша. Бүтән сәламәт, сәламәтлек, самое главное, исән саулык. Хәрби хезмәткә чакырылганчы ул таксист булып эшләгән. Повестка килү белән ул военкоматка барган. Ир белдергәнчә, ватан чакыргач, димәк барырга кирәк. Әти-әнисе улының карарын хуплаган. Бик шатбыз. Киченче унук хәзер безнең үстерәбез инде, булышабыз. Шат булабыз аны. Бергә ут шулай. Тизрәк сугыш битсен. Малай кайтсын өйгә. Бик шат, шундай бәйрәм инде ул бүген безгә, ничек дип әйтим, шәһәрнең мэрда килгәчтен зур шатлык. Балалар зур шатлык. Мэр Наил Мәгъдиев буш кул белән килмәде. Ул яшь әти-әнигә шәһәрдән 100 000 сум һәм Татарстан Республикасы рәисеннән яңа туган сабый өчен комплект тапшырды. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Газета битләрендә, радиода, интернетта һәм телевидение эфирында алар өчен эштә иң мөһиме оперативлык һәм мәгълүматлылык. Яршалыда Россия матбугаты көнен билгеләп үттеләр. Иң яхшы медиасфера хезмәткәрләрен шәһәр мэры Наил Мәгъдиев тә бүләкләде. Бүләкләнүчеләр исемлегендә безнең хезмәттәшебез Алина Сөләйманова да бар иде. Тантананың якты мизгелләре безнең төшерү объективына да эләкте. Объектив һәм оператив рәвештә Чаллы һәм республикадагы төп вакыйгалар турында нәкъ менә бу кешеләр күпләрнең шул исәптән телевизор, радио яки үз телефоннарындагы яңалыклар тасмасын актарып белгәннәрен сөйлиләр. Соңгысы өчен нәкъ менә Чаллы ТВ телерадиокомпаниясының яңа медиа бүлеге исемен белгече Алина Сөләйманова җавап бирә. Без безнең шәһәрдәшләребез өчен тырышабыз, оператив информацияны бирергә тырышабыз. Һәм алга таба да безнең телеканалда калыгыз. Россия матбугат көне Реза Юсупова өчен дә үзенчәлекле бәйрәм. Журналистикада очраклы кешеләр юк дип өсти Шәһри Чаллы газетасының баш мөхәррире. Журналистлар ул акча өчен дә эшләмибез без, без менә шул каныбызга сингән инде безнең менә ул призвание безнә күрә. Һәм бүләк өчен дә эшләмибез. Без менә
шәһәрне яратканга, шулай кешеләрне яратканга, менә нәкъ ул әйткәнчә, дөньяны яхшыртыр өчен эшлибез без. Шолы журналистларын югары һөнәри осталык, гаделлек һәм туган якка мәхәббәт берләштерә. Работа журналиста сегодня это не 24/7, как я часто говорю, это 25/8, пожалуй, потому что это люди, которые жертвуют своим личным временем, а возможно где-то семьей даже, для того, чтобы рассказывать и показывать, доносить до аудитории информацию и подчеркивать те смыслы, которые сегодня важны. Масса күләм мәгълүмат чаралары күп кенә очракларда җәмгыять белән хакимият арасында бәйләүче җип булып тора. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев ассызыклаганча, журналист ул һөнәр генә түгел, бу үзенчәлекле бурыч һәм күңел халәте. Хочу вам всем пожелать бодрости духа, крепкого здоровья, выдержки, безграничного терпения, острого пера, ну и, безусловно, благодарных слушателей, зрителей и всего самого доброго. Пусть вам сопутствует удача. Безнең журналистларның төп бурычлары укучыларына һәм тамашачыларына мөмкин кадәр тизрәк иң актуаль мәгълүмат җиткерү. Шуңа күрә безнең белән калыгыз һәм социаль челтәрләребезне күзәтеп барыгыз. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. НТВ+, каналы, от которых не оторваться. ТВ-приставка и годовая подписка по специальной цене. Я согласна.